بسم الله الرحمن الرحيم. Перевод Корана на татарский язык. Фатиха. Ашуши сүресі. Лампаны қабызып қоясың да сүрелер тыңлайсың. Құр'әні 18 хафиз оқи. Мәғнәуи тәржімесі 6 тілде тәқдим етілі, ең күтілгені татар тілі дейді анышлаушылар. Біздің лампаның айырмасы, анда бар тәржіме татар тіліне, хәм рус тіліне. Мұндай лампалар вообще дүнияда жоқ. Россияда дәрістерде де жоқ енді. Мен шоға күрі, біздің башқа сондай ой келді. Татарша тәржімені кіртіп, хәм управление рус тілінде эшләргә иншааллах. Алхамдулла, халык бик шат итеп аны каршы алды. Тәрҗемәләр аудио форматта диния нәзарәте тарафыннан әзерләнгән татар телендә тәрҗемәне телевидение алып баручысы Илдар Кыямов укый. Мәккә шурында ингән сүре 7 аяттан гыйбарат. Рушасын Биектау районы Калинина авылы имамы Айбек хәзрәт Тактасапиев. О Мухаммад, да благословит его Аллах и да приветствует, будешь говорить громко или тихо, иң ауыры мен өчен булды, хатасыз укырга өчен игътибарлы булырга. Коръәнне лампа аша гарәп, фарсы, үзбек, төрек һәм инглиз телләрендә дә тыңлап була. Үзең теләгән тәрҗемәне сайлап алырга мөмкин. Коръән сүрәләрен шулай ук мобиль телефоннан да ишетергә була. Бушлай кушымталар инде берничә ел элек эшләнгән. Гаджетлар ул бүгенге тормышыбызның аерылгысыз өлеше инде ул. Шул вакытта алар безгә ислам диненең мәгънәләрен аңлату өчен бик күркәм, отышлы, заманча ысулда. Алар халык арасында динебезнең кыйммәтләрен мөмкин кадәр киңрәк таратырга мөмкинлек бирә. Намаз укырга өйрәнүчеләр өчен дә мөмкинлекләре зур лампаның улы сүрәләр белән таныштыра һәм намаз зикрләрен тәртип буенча әйтеп чыга. Гөлназ Гыниятова, Алсу Шакирова, Александр Ломанов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын тыңлы рус сайтында карап була.